Сәлем, яратқан қараушыларыбыз. Телеэкраннарда яшілік тауышы хит барады һәм туғыры алып барушығыз Зөлфия Гыйльметдинова. Бүгінгі күндән кіші тұрмышында интернет зур урын алып тора. Эш мәсьәләләре, аралашу, җитди сорауларны шешу, киенү һәм тагын бик күп функцияларны башкаручы социаль шелтәрләргә багышларга булдык бүгенге тапшыруны. Җырчыларыбыз кайсылары белән ешрак куллана? Әйдәгез ачыклап китик. Хит парадыбызда саубуллашу мизгеле. Бер җырчыбызны озатабыз һәм яңа җырчыбызны каршы алабыз. Дәрес төбі алсу гүлләр жырлап сулар сибәсің. Ник жырламасын дей күңелім сүйгәнімні біләсің. Юққа барма, яныма келме, ұнытма яныңда мен барым. Сен деп утқа суға кергені, сен деп яшәгені бар ярым. Тантаналы мизгел, телеэкраннарда премьера, алкышлар белән каршы алыгыз. Сен минем, ялкынлы хисләрем күңелдә. Гомергә без бергә гомергә. Абатлыйм шул сүзне бүгенедә. Йөрәгем ярсына, яныңа ашкына, тукта сабырланчы дим чакына. Җиңәр без икәүләп без аны хыялны чын итеп, сынауларны үтеп, тик икәү көтәрбез дөньяны. Йөрәгем ярсына, яныңа ашкына, тукта сабырланчы дим чакына. Мәхәббәт хакына ризамын барсына. Алға дип икәүләп атлыйбыз. Җил яңгыр тидерми, хисләрне үзгәртми. Мәхәббәт сөюне саклыйк без. Йөрәгем ярсына, яныңа ашкына, тукта сабырланчы дим чакына. Мәхәббәт хакына ризамын барсына, сине янып сөюем хакына. Йөрәгем ярсына, яныңа ашкына, тукта сабырланчы дим чакына. Мәхәббәт хакына ризамын барсына, сине янып сөюем хакына.
яраткан телеканалыгызның да социаль шелтерләре бар. Instagram, ВКонтакте, YouTube. Тапшыруларыбызны карамыйча калсагыз, нәкъ шушы платформаларга кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Үзенең исем фамилиясы белән караучыларыбызны таң калдыручы Виктория Бакарди күбрәк TikTok һәм Instagram белән куллана. TikTok шелтәрендә Викторияның кызыклы видеоларын карарга мөмкин булса, Instagram шелтәрендә сез аның бөтен тормышы белән таныша аласыз.
Разбахтина ешрак ВКонтакте һәм Instagram шилтәрләре белән куллана. ВКонтакте шилтәрендә ул файдалы төркемнәрне карарга яратса, Instagramда ул кеше тормышындагы кызыклы хәлләрне күзәтә. Кешенең нәрсә ашаганы, нәрсә кигәне, кая барганы, кем белән яшәгәне аңа кызык түгел. Ул күбрәк якын кешеләрен яки танылган шәхесләрне күзли. Хит парадыбызда ул уңышларга ирешә һәм ялгыз ай дип исемләнгән җыр башкара. Ой бүрүзеңе, не кадәр йолдыз бар әнә, беркем ялгыз түгел бу җиһанда. Көткәнгә бәхет килә, җырмы булып керә күңелеңә, җанда матурлык булганда. Ялгыз ай, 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 шаярмам болай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ай, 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 моңланма шулай, мәхәббәтнең хисе тирәндә. Җем-җем итеп биешә, әйтерсең лә күзләр кысып, атыла-атылалар йолдызлар. Мәхәббәт сөю юрап, һәм күкләрдән парлы бәхет сорап, йолдыз саный шаян кызлар. Ялгыз ай, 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 шаярмам болай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ай, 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 моңланма шулай, мәхәббәтнең хисе тирәндә. Ялгыз ай, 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 шаярмам болай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ай, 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 моңланма шулай, мәхәббәтнең хисе тирәндә. Ялгыз ай, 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 шаярмам болай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ай, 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 моңланма шулай, мәхәббәтнең хисе тирәндә. Руслан Фезиков игътибарын күбрәк Instagram шилтәренә бирә. Ул анда авыл тормышын, дусларын, туганнарын һәм кызыклы видеолар кертергә ярата. Бүгенге көндә аның анда 1000-гә якын подписчигы бар. Ләкин без ышанычыбызны югалтмыйбыз, чөнки Руслан тиздән үзенең Instagram шилтәренә күбрәк игътибар биреп, язылучылар санын арттырырга планлаштыра. Узганнар төшкебек тоелса да, уйлар кайта кайчак үткәнегә. Сокланам мин синең сабырлыкка,
Rahmet enkey rahmet düzgenege Balalarım deyip yaşaganısın Bezinin işin enkey taraşa Kişire kurzin hargafu itsin Rəmjetilgən bolsa yalğaşa Balqıb turğan ikemiz qalğan Ut eşində yanğan yürekdə Bar qanatını irdə qoyurub Aşı yazmış ütken üzekке Balalarım deyip yaşaganısın Bezinin işin enkeyi taraşa Kişire kurzil hargafu itsin Rəmjetilgən bolsa yalğaşa Faydalıqana kişiləri tapdın ənikəy Yalğaza başın avardır boşuda Mini də sığsam kemigə qalır deydin İki balam, iki bağalamam Balalarım deyip yaşagan Bezinin eşin enkeyi taraşa Kişire kurzil hargafu itsin Rəmjetilgən bolsa yalğaşa Balalarım deyip yaşaganısın Bezinin eşin enkeyi taraşa Kişire kurzin hargafu itsin Rəmjetilgən bolsa yalğaşa Kişire kurzin hargafu itsin Rəmjetilgən bolsa yalğaşa Илнат Фархуллин тапшыруыбызны дәвам итә. Ул күбрәк YouTube һәм Instagram шелтәрләренә басым ясый. Соңгы вакытларда TikTok белән дә кызыксына башлаган. Алдан яхшылап өйрәнәм, аннан ныклап эшкә керешәм ди ул. Taşı canlı aşey Resimini yasıy başlayın Arayırak vakit ütmi Ersiz yürekniktir tüzmi Ak sirinlerine kürdüm Sirin mehabet getirdim Sirin şeşkeleri aşa Sinataki yerler ürdüm Ak sirinlerine kürdüm Sirin mehabet getirdim Sirin şeşkeleri aşa Sinataki yerler ürdüm Lara la lay lara la lay lay Lara la lay lara la lay lay Lara la lay lara la lay lay Lara la lay lara la lay lay
çeşkelere aşa Sina teqeyyeler üredem Ak sirinlerine kürdem Sirin mehabet getirdim Sirin çeşkelere aşa Sina teqeyyeler üredem Sirin çeşkelere aşa Sina teqeyyeler üredem Lara la lay lara la lay lay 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 Минем иҗатка иң күп булыша торган социаль челтәре ул ВКонтакте дип башлады сүзен Айнур Галлямов. Бу платформаларга җырларны һәм клипларны кертергә бик уңайлы. Минем җырларны күбесенчә олылар тыңлый. Шуңа ВКонтакте әлегә минем өчен беренче урында. Ләкин Инстаграмның да рейтингы бик тиз үсә. Бәлки тиздән минем өчен ул да лаеклы урынны алыр ди. Матурлыгына сыкланып эздем балам тәлгәшен Татыгач әше тәменәрен тәгәрәде күз яшен Элгермәгән баланнарны ярамый шул үзәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Элгермәгән баланарны ярамый шул үзәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Төсләре күзнең ялын алырлык Сөю сагышка әйләнсә кирәк җанга сабырлык Өлгермәгән балаларны ярамый шул эзәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Өлгермәгән балаларны ярамый шул эзәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Төшсәгенә балана шу баланнар Баланачыларын таты ярсыз барсыз калганнар Өлгермәгән баланнарны ярамый шу эзәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Өлгермәгән баланнарны ярамый шу эзәргә Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә Тормышның бары яхшы якларын гына күреп яшәргә тырышучы яшь талантыбыз Вилдан Игезьянов YouTube челтәре белән күптән түгел генә танышса да, ул аның белән дуслашырга инде өлгергән. Көндә кич җитү белән кайнар чәй ясап, ул кызыклы видеолар карарга ярата. Кайчагында карый-карый вакытны да онытып җибәрә. Сүз уңаеннан ул хәзер хит-парадыбызны да YouTube каналыннан гына карый икән. Tatlı tışım tınım kınım Yangırım qarım parım Məxəbətli barı dünyamın
Yetələrim, kişlərim Yüreğimnin töründe şok Siyinme digen hislerim Çünkü min seni yaratam Nişik başılayığına Kaşak kaşak nazılanım Onları bulayığına Çünkü min seni yaratam Nişik başılayığına Kaşak kaşak nazılanım Onları bulayığına Kaşak kaşak nazılanım Onları bulayığına Алдағы басқышны біз Илфир Бекмеев һәм Шулпан Билдановаға тапшырабыз. Алар күбрәк ВКонтакте, WhatsApp һәм Instagram шелтәрләре белән куллана. Берсеннән музыка тыңларга, видео карарга уңайлы, икенчесеннән аралашырга рәхәт булса, өченчесендә якыннарының яңа фотографияларын, видеоларын һәм дөньяның яңалыкларын күзәтәләр. Безнең назлы мәхәббәткә чәчәкләре дә баш ия. Шул назлардан күңел үсә, җиде күккә баш тия. Ике йөрәк кушылдыкта, барлы булдык безләргә мәхәббәтне сүндермәскә. Вәгъдәләште гомергә, мәхәббәткә кирәк түгел. Алтыннарың, көмешең, син бит минем Ходаемнан сорап алган өлешем. Жанны жылытмыш ул янып торган учакта. Кайнар сөю хиссегенә ярдәм итә шул чакта. Ике йөрәк кушылдыкта, барлы булдык безләргә мәхәббәтне сүндермәскә. Вәгъдәләште гомергә, мәхәббәткә кирәк түгел. Алтыннарың, көмешең, син бит минем Ходаемнан сорап алган өлешем. Назлы сөю әле безне гомер буе юатыр. Аның кайнар хисләре дә диңгезләрне кайнатыр. Ике йөрәк кушылдыкта, барлы булдык безләргә мәхәббәтне сүндермәскә. Вәгъдәләште гомергә, мәхәббәткә кирәк түгел. Алтыннарың, көмешең, син бит минем Ходаемнан сорап алган өлешем.
тапшыруыбызның кульминация өлешенә килеп җиттек. Алдан узган позицияларны искә алабыз һәм җиңүчебезне белгилибез. Йөрәгем ярсына, яныңа ашкына, тукта сабырланчы дип чакына. Мәхәббәт хакына, ризамын барсына, сине янып сөюем хакына. Biz bäxtli jurdagına Mung daryasy aramızda Qalganbız bir iki yarda Uçraşabız dulqanlarda Yarattım seni, senin adı gözlerine Yarattım seni, her kelimen bir sözden Yarattım seni, senin batır kullarını Kullarımda mine replikan Yalnız ay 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 şayarman balay Küpme yıldız yana dirende Yalnız ay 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 mağlanma şalay Mehabetin hisi dirende Кишерә күрзин харгафу итсин Рәмеҗе тилгәне булса ялгыша Ак сиринләрне күрдем, сире мәхәббәт кәтердем, сире чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Өлгермәгән баланнарны ярамый шул эзәргә. Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Чөнки мин сине яратам, ничек баршылай гына. Кайчак назланылган, аллары болай гына. Ике йөрәк кушылдыкта Барлы булдык безләргә мәхәббәтне сүндермәскә Вәгъдәләштек гомергә мәхәббәткә кирәк түгел Алтыннарың көмешең син бит минем Ходаемнан Сорап алган өлешем Сезнең яраткан телеканалыгызның да социаль челтәрләре бар. Instagram, ВКонтакте, YouTube. Тапшыруларыбызны карамыйча калсагыз, нәкъ шушы платформаларга кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Жиде
Социаль шелтәрләр бүгенге көндә дөрестән дә кеше тормышында зур әһәмияткә ия. Һәм моның белән көрәшеп тә, аны үзгәртеп тә булмый. Безгә ни бары тере аралашуны онытмаска һәм якын кешеләргә вакытны күбрәк бирергә кирәк. Шуның белән яшьлек тавышы тәмам. Минем исемем Зөлфия Гыйльметдинова. Исән сау булыгыз. Пока-пока.